Mine şulay etip çoğunluğu sındı. Hazır şunu remontlap koyayım. Mine benim bunda epoksitka. Bunsa жылы суға салынған. Bu отвердитель. Смоласы жылынды. Қазір аны отвердитель белән 9-га 1 соотношение белән бутырга керек. Қазір 18 мл смола, 2 мл отвердитель. Миллилитр отвердитель. Evetlep butağış. Erteye koyayım. Işık bulur. Bugün 21 fevral. Men жаңа ремонтланган шоңгы белән чыктым. Шуып карарга күн жылы. Яллыкауга җиттем. Монда корган әсәр чыккан эзләнгән. Коркаткан. Дотмый. Менә бу ярлыккау авылыкында кайынлы, наратлы посадка. Монда нәрсә булган икән? Монда җиннәр ята. Топталган эзләр. Кемнең эзләре икән бу? Куян эзләре дә бар, эзләр дә бар. Монда кемнеңдер оясы, түлке яши. Түлке яши. Менә ничек куяннар агачны ашаган. Менә бу миякәй оласы. Менә тагын монда куяннар җиннәрен калдырган. Менә бу түлке җине ашаган. Менә бу нәрсәләр ашаган монда. Да ничек итеп карлар июшкә. Менә монда түлке озак итеп утырган. Тагын бер йырын. Монда кыртавыклары йөргән.
Менә бу ниндидер бик кызык эз. Бу ябалак изе ахырында. Нигә моңа бу ябалакка карга утырып карарга кирәк булган? Тышкан эзләп микән? Урманга якынлаштым. Таңгы бигрәк әйбәт суга бүген. Бу нинди зәңгәр эзләр икән. Менә монда тагын кыр тавыклары йөргән. Зак итеп монда атлап йөргәннәр. Үлән эзләп микән? Монда бер үлән дә күренми. Хәзер бу яктан борылып, сул якка Ерлекәү авылына китәм. Шуннан тауга менермен. Менерлек булса. Менә куян изе, сидекләре, нидер зәңгәр. Яз җитә. Шуңа микән? Хәзер менә сыртка менеп тегелә китәм. Шуннан Ерлекәүгә чыгам. Менә шулай да була. Бу сырт монда тикә генә күренеп тора. Не куян эзләре генә күренә дип уйлап барайым. Ерактан бер куян качты. Хәзер инде изенә чыгам. Үзен күреп булмастыр инде. Еракка уже китте. Артып карым куян чыккан икән. Монда куян эзләре буталып бетте. Буталанып бетте. Монда яткан урынын табып булмас ахырында. Бу каты карда куянның үзе күренми дә инде. Ачты. Тагын монда ничек җил карны эшкәртеп рынга игән. Аста монда карда биткән. Шишмә агып чыгам да. Минем ботинкамда битте. Кайтып җитәргә генә. Хәзер инде шул рын буйлап Ерлекәүгә чыгарга гына. Да нидер карары. Бу туңмый. Куян китте. Куян чаба. Ана туктап торып калды. Ана чаптырта гына. Куяннар күп. Монда күп эзләр. Бу кытаклары тигәнәк ашаганнар монда. Менә безнең куян китте тауга. Менә йөгерә генә куян. Әйдә качма, минем якка кил.